Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 13 декабрь дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур атна башы күңел күтәренкелеге теләп калабыз. Ә бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган икән? Шул турыда кыскача булыр. Бүген 13 декабрь көнне Россиянең күп кенә регионнарында аюлар көнен билгеләп үтәләр. Аюлар элегректән Россиядә изге хайваннар булып саналган. Бүген аю илебезнең символы булып тора. Табигатьтә аюлар бүгеннән алып кышкы йокыга китәләр дип фараз итәләр. 1971 елның 13 декабрендә «Джентльмены удачи» нәфис фильмы зур экраннарга чыга. Критика ягыннан салкынлык белән каршы алынган киноны тамашачы бик тә яратып карый. Прокатка чыккан беренче елны ук «Джентльмены удачи» фильмын 65 миллион кеше карап өлгерә. Тапшырубызны табиб киңәшләре белән дәвам итәбез. Медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллин өй шартларында даруларны дөрес саклау турында сөйләп китер. Галимнәр ничек дип әйткәннәр, дару ул бер яктан дару булала, икенче яктан агу булала. Шулай бит? Шуның өчен даруны дөрес сакларга кирәк, аны дөрес сакласаң гына ул зыянсыз, зарарсыз була. Беренчедән даруларны үй хайваннары һәм балалар ала алмый торган урында сакларга кирәк. Шул ук вакытта без даруларны саклый торган урын ул бик еракта булырга тиеш түгел. Әгәр дә авырып киткәнсең икән, сиңа аны алырга җиңел булсын. Икенчедән, даруларны инструкциясе белән бергә сакларга кирәк. Даруларны аерым, инструкциядән аерым сакларга ярамый. Шулай ук даруны коробкасыннан, банкасыннан алып, башка җирдә саклау да дөрес түгел. Бу блистерда сатыла торган, чыгарыла торган даруларга да карый. Даруларның блистерын кисеп, аерым сакларга ярамый. Мәсәлән, без аның туу исемен түгел, исеменең бер кисәген генә күрәбез икән, без даруны дөрес нәрсә икән аңламаска мөмкин. Мәсәлән, цитамол дип язылган икән, бу парацетамолдыр инде дип ишеп куярга мөмкин бит инде бит. Һәм бу дөрес дару булмаска мөмкин. Холодильникта, суыткычта саклый торган даруларны бузлаткычтан ераграк сакларга кирәк. Әгәр дә без бузлаткычка якын саклыйбыз икән, алар катып китәргә мөмкин. Алар катса, аның сыйфаты начарлана. Иң әйбәте даруларны яшелчә саклый торган, суыткычның яшелчә саклый торган өлешендә сакларга кирәк. Менә аста тартып чыгара торган ящиклар бар ишәле. Менә шул урынны, аның суыткычның шул урынны дарулар саклау өчен иң кулай. Градусник саклау турында да бер сүз әйтергә кирәк. Әлбәттә, температураны иң дөрес итеп үлчи торган инструмент ул тере көмеш белән ясалган иске градусниклар. Ләкин шунысын аңларга кирәк, алар зарарлы булалар, зыянлы булалар, экология өчен дә зыянлы булалар. Шуның өчен аларны кагазга төреп, аерым урында сакларга кирәк, алар ватылмасын өчен. Әгәр градусник ватыла икән, бу җитди ситуация. Беренчедән кулыңа перчатка киеп, бу түгелгән тере көмешне тулысынча җыярга кирәк. Пластир белән ябыштырып җыйсагыз була. Бүлмәне әйбәтләп җилләтү тиеш, шуннан соң тере көмешнең парлары чыгып китсен өчен. Һәм шунысы бик мөһим, ватылган градусникны, менә бу җыелган тере көмешне канализациягә дә, чүп савытына да салырга ярамый. Бу экология өчен бик зыянлы. Менә бу тере көмешне, бу түгелгән тере көмешне җыя торган аерым службалар бар. Мин белгәнчә, моны МЧС ясый һәм экология министрлыгы да шулай ук менә бу тере көмешне җыя торган контейнерларны берничә ел элек ачып җибәргән, мин белгәнчә. Бу бик мөһим сорау. Шулай ук срогы чыккан даруларны сакларга ярамый. Әгәр дә даруның срогы чыккан икән, аны шул көнне, менә сез срогы чыкканны күргән көнне утилизация ясарга кирәк. Даруларны шулай ук канализациягә салырга ярамый, унитазга, раковина салырга ярамый. Дөрес итеп даруларны булай итү тиеш. Срогы чыккан даруларны утилизация булай ясала. Шул даруны алабыз да, аны порошок рәвешенә тиеп, бер кагазга төреп, чүп савытына салып куябыз. Без туры эфирдә эшлибез, барыгызга да матур көн теләп дәвам итәбез. Татарстанда шәхси торакка бәяләр 2021 елның 3 кварталында 2 миллион 200 сумга җиткән. Бу әлбәттә уртача бәя. Бер ел эчендә шәхси йортларга бәяләр Россиядә 6, Татарстанда 10%-ка күтәрелгән. Үз изоляция вакытында шәхси йортларга булган кызыксыну быел исә түбәнәйгән. Шуңа да карамастан төзелеш материаллары һәм йорт бәяләре киресенчә үсеш ягында. Шәһәрдә урнашкан бер бүлмәле фатирны сатып, 5 соты җирдә урнашкан 100 квадрат метрлы шәхси йорт сатып алып була дип белдерәләр аналитиклар. Төзелешкә кагылышлы сорауларны мин студиябызның кунагы, төзелеш фирмасы җитәкчесе Динар Миннәхмәтовка юлламакчы булам. Динар әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн.
Менә мин инде әлбәттә төзелеш өлкәсендә эксперт түгел, шуңа да карамастан сезгә менә берничә сорау бирмәкче булам. Төзелешкә кызыксыну зур һәм күргәнебезчә кыш айларында да төзелеш тукталмый. Һәм инде менә бу сыйфат ягына йогынты ясый микән, юк микән дигән соравым беренче була. Дөресенчә, без кыш көне туктай алмыйбыз бит инде. Бу кыштан гына зависит итми, дөресенчә, компаниялар бөтенләй туктай алмый, чөнки аларның чыгымнары бар. Ул хезмәт хакы, шуның өчен дә без эшлибез, шуңа аларга җиткерелгән индер технологиялар бар. Җиткерү апарырга. Сез минем белүемчә үзегезнең оешмагызда алдынгы технологиялар кулланасыз, менә берничәсен әйтеп китсәгез иде. Чыннан да без җиткергәндә технология кулланабыз. Ул иң беренчесе, иң мөһиме диемсең инде, ул фундаментны җылыту. Менә бит безнең бетон заливать кештен, салгачтан аны җылытырга кирәк. Чөнки бетонның кыш көне катса суыктан, ул ярылачак, аны яңадан сүтәргә кирәк булачак. Шуның өчен без аны кулланабыз, ул прогревны инде җылытуны. Ул күп фатирлар җиткерә торган компаниялар тоже шулай куллана мондый технологияны. Шәхси йортларда салганда да һәм шулай ук зур этажлы йортларын салганда да шушы усулны кулланалар. Буйны фундаментны нык тотыр өчен. Бу фундаментның свойствосы югалмасын өчен. Икенчесе бу безнең кирпич күтәргәндә ниндидер добавкалар тоже кулланабыз. Бу моны чагыштырга була юлга сибә торган туз белән. Менә бит кыш көне суыкта булганда 20-30 градуста безнең юллар катмый җуыш тора. Безнең кладкада шулай ук шундый технология кулланыла. Дөрес, мондый тел белән әйткәндә, нидер туз салына диемсең. Туз салына, сабын салына, порошок ниндидер шулай бугаймы? Анысы да бар. Ә менә кыш төзелгән йортлар белән җәй көне салынганнар арасында ниндидер аермалар бармы? Технология ягына менә әйтеп киттегез инде шушы фундаментны ныгыталар. Ә менә иң еш очрый торган хаталар нинди була? Менә аерма буенча. Аермасы дөрес эшләсәләр, компаниялар, аермасы юк дисәң дә була. Шуңа дөрес эшләргә кирәк диемсең, мондый клиентлар инде алсалар йортларны мондый компаниялардан, алар дөрес эшли дип уйлыйм. Тагын икенче сорау нинди сезнең? Менә шушы әлегә баягы инде кыш төзелгән һәм җәй төзелгән йортларның аермалары шушы фундаменттан башка. Фундаменттан башка бу кладкадан инде һәм дөрес монда хаталар дигән нигез. Шулай бит. Хаталардан монда әйтеп китәргә була. Бу фундамент беренчедән, икенчедән кладка, өченчедән тәрәзәләр дөрес куярга кирәк. Чөнки тәрәзәләрне суык көндә куйсалар, алар нидер җылдан киңәйәчәк. Җәй көннәрендә инде Пиялалар ватылырга мөмкиндер әле. Пияласы ватылмаса да, нидер в общем, суык керәчәк инде дальнейшем. Тагын икенче тагын әйтеп китәргә була, бу мягкая черепица. Түшәмгә, түбәгә. Моны тоже кыш көне төзергә ярамый. Һәм менә бер мөһим нәрсә бар тагын. Безнең хәзер күп йортлы, күп фатирлар, күп катлы фатирлар бит инде монолитный. Аларга төзергә була кыш көне дә. Менә нидер кирпич йорт төзүселәр кыш көне 3 этаждан да күбрәк төзергә ярамый уже кыш вакытында. Шуңа шундый нюанслары бар диемсең. Монолит ул әле тизрәк тә төзелә бугай. Монолит тизрәк төзелә, шуңа кыш көне төзелә, әйтеп киткәнчә аны җылыталар и ул более надежный диемсең. Менә безнең бит инде ишеткәнсездер, кайбер шәһәрләрдә, менә Ижау шәһәрендә инде шартлыда булып узды дигәндәй булды берничә ел элек. Монолитныйлар бу менә бу шартлардан нидер соклана в общем. Төзелеш өлкәсендә чыннан да бүгенге көндә зур конкуренция бара. Менә сез сатып алучыларга үзегез төзегән йортларны тәкъдим иткәндә нинди өстенлекләр бирәсез? Нинди преференциялар? Без үзебез төрле схема диек инде кулланабыз. Ул безнең фатирны алыштырга әзер йортка. Фатирны сатып? Фатирны безгә сатып инде, как трейдинг булып чыга инде машина кебек безгә биреп, алар үзләренә алалар инде. Шундый тагын үзебезгә әйткәндә инде безнең компания буенча акчасыз йорт җиткерү диемсең. Чөнки кеше бит инде акча тыкса дигәндә җиткерергә нидер рисклар килеп чыгаларның. Акчасын югалтырга, может, строительный компаниясе бетермәскә мөмкин, или алама начар йорт төзергә мөмкин, шулай бит. Шуңа, допустим, безнең программаларда бар шундый предложение клиентка, ул
акчасыз йорт заказ итә, йорт төзеткәч сатып ала. Ой, туктагыз, бу ничек килеп чыга? Мәсәлән, мин йорты булырга тиеш, акчам юк. Сезгә мөрәҗәгать итәм һәм әйтәм, миңа менә шушы ысул буенча йорт салып бирегез дип индеме? Акчам нарсын мин кайдан алырга тиеш? Мәсәлән, сезнең ипотека или опека квартирагызны, фатирагызны сатарга ярамый. Шуның өчен дә бу программа бик уңайлы. Акчаны я сезнең фатир сатасыз анда, я ипотека аласыз. Кемнеңдер һәр кешенең үзенең төрлечә Табырга тиеш инде аннарсын возможностьлары, мөмкинлекләре үзенчә. Мәсәлән, сезгә мөрәҗәгать итеп йорт салырга сез тотынасыз, ә мин кире кайтсам үземнең аннар теләгемнән, бу очракта ничек? Бу очракта безгә бер претензия безнең юк, ул йортны икенче кешегә сатып җибәрәбез. Сез бит төзелешне безнең Татарстанда гына түгел, чит төбәкләрдә дә алып барасыз. Кайсы төбәкләрдә тагын төзисез йортларны? Без үзебез Удмуртия шәһәрендә, точнее регионда, Ижау шәһәре, Чаллыда, Казанда, Мәскәүдә, хәзер менә Питерны җибәрәбез лагын. И алдагыча планируем бер 3-4 шәһәр ел саен җибәрергә инде. Үзегезгә кертергә. Менә сатып алучылар күбрәк нәрсәләргә игътибар итәләр сатып алганда? Архитектура ягыннан кызыксындырамы? Менә хәзер соңгы вакытта Скандинавия стилендә, лофт стилендә төзелгән йортларга ничектер өстенлек бирәләрме? Сизәсезме шуны? Мин сезгә булай әйтәм. Казан шәһәренә килгәндә, или Татарстанга, в общем, күргәнегезчә, бәлки күргәнсездер. Стильләр монда шәхси йортта юк дисәң дә була. Менә шунысы бик удивляйте. Үземне инде мине. Вот. А үзебез предприниматель используем инде стеклопакетлар, витражлар зур, двухэтажный отделкада төрле стильләр һәм райта стиле белән эшли башладык. Заманча таләпләргә туры китереп эшләргә тырышасыз инде. Без үзебезгә килгәндә, без карыйбыз клиентның нәрсәгә интересы зур, нинди нәрсәгә спрос күбрәк, шуны җиткерәбез димисең. Шуннан карыйбыз. Менә экспозиция вакыты күпме дәвам итә? Менә сатуга чыгаргач, күпме сатыла алмыйчан йортлар? Шунда алып бетерәләрме? Менә пандемия хәтле безнең йортлар нидер урамлап тора иде. Без урамда җиткерәбез, и алар әкрен сатыла иде. Шуның өчен пандемия бер кызык нәрсәсләп китәм. Пандемия башланыр алдыннан без нидер күргәзмә йортлар төзи башладык, чтобы бөтен мебельләре белән, техникасы белән кешегә нидер интерес уятырга. Но пандемия башланы белән безнең урамлап җитшәлмәй бетерделәр беш. Бөтен иләр бетте. Шуңа хәзерге көндә иләр җиткереп бетергә җитешмибез. Шундый проблема бар. Сорау шул хәтлек зур, име? Сорау зур, но аңа карамастан материал тоже зур, и хаклар тоже безнең үзе бик значительно димез. Шуңа да карамастан барыбер дә сатып алучылар кимеми. Кимеми. Менә юллар төзекләндерү, урам белән салабыз дисез, газлар китерү, булар инде барысы каралган, шулай бит? Без үзебезгә килгәндә әлбәттә шулай. Газарна түгел анда отделка, заборы, коммуникации все полностью. Тулсынча. Һәр йортка 3 дизайн проект. Ого. На выбор. Безгә килгәндә. Ярый. Менә бүгенге көндә сатып алырга теләгән кешеләр тагын нинди нәрсәләргә, нинди нечкәлекләргә игътибар итәргә тиешләр? Бу йортларның ничек җиткергәнен, менә без аны иң беренче мин аны үземнең танышларыма да әйтәм, бездән алмаган кешеләргә дә әйтәмен. Ул тикшерә кирәк, нинди фундамент ясалган өйдә. Аннан зависит. Чөнки кеше соңгы акчасын тыга бит дигәндәй сала. Ипотека ала 20 елга, ул бик ответственный задача. Шуңа менә бу частное домостроение 90-95% җиткерүләр, алар вне нормы, то есть не соответствует нормам и правилам. Шундай нәрсә дә бар. Шуңа тикшерә кирәк. И иң мөһиме ул геологияны ясатып карарга кирәк, бу фундамент, алар ясаган фундамент туры киләме бу җиргә или юк. Тагын бер соравым, әңгәмәбез ахырында, квадратурасы күпме менә булырга тиеш дип әйтимсең инде, һәм җир менә иң күп кызыксындырган җир һәм квадратура. Менә элегрәк безнең 200 квадрат, 150 квадрат шундый йортлар бара иде, сатыла иде. Хәзерге көндә безнең нидер квартира домнар. То есть без анайтабызның квартира дом. Ул 80 квадраттан 120-130 квадратка хәтле булган йортлар. 20-30 квадрат булган йорт шундый. 80-120-130. Шул тирәдә. Участоклар Татарстанда бер төрле, Мәскәүдә бер төрле спрос инде. Татарстанда ул 5 сотка, Ижау якларында ул 1 7-8 сотка, Мәскәүдә 1 10 сотка.
Ә менә бәяләр белән чагыштырганда, безнең мәсәлә менә бу башкалабыз Мәскәү белән чагыштырганда күпкә аерыламы Казандагы бәяләр? Менә мен сезгә статистика әйтеп китәм. Беренче сравнение. Әзер йорт Казанда без үзебезгә килгәндә инде бу компанияларга әйтә алмыйм. 1,7 миллион тирәсе. Ижау шәһәрендә ул 6 миллион, Чаллыда ул 6 миллион ярым 7 миллион, Мәскәүдә 18 миллион. Аңлашыла. Динар әфәнде, килеп бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсебез килә. Төзелеш өлкәсендә уңышлар юлдаш булсын сезгә. Инде сатып алучыларны матур йортлар салып шатландырып торыгыз. Рәхмәт бик зур. Сау булыгыз. Без тапшыруыбызны телевидение фондындагы Ринат Ибраһим башкаруындагы җыр белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Һәр көнегезне матур уй фикерләренә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Bu bәхет миңа ялгышын алган. Адашкан кешенең тукталып юлыннан, ут күреккә ул сугылган. Аз гына ял итәргә, юлындан китәргә. На заре ты приходишь ко мне росой. Ты со мной в листопаде, в осеннем дожде, ты в моем счастье, в моей беде. Ты ушла, но в каждом сне приходишь опять ко мне. Ты ушла, и с тобою моя весна. Ты ушла, и мечты